Заманалар булган илгәре, булган илдең батыр улдары. Баш йитмәслек эштәр эшләгәндәр, бөтә галәм белгән уларда. Гомер буе йөреп яуларда, җыйган улар ханһыз дусларны. Җиңгән улар бик күп батырларны, кырган улар ханһыз дошманды. Куркмагандар сихырсынан, аждаһалай усал яуздан, Җемпәридең мәкер хәйләһеннән йылан сәсә торган агулдан. Рухым күтәрелде, минем дә, ярләнем мин дә, атымды дошман сафын тармар итәргә изге яуга уктай атылдым. Мин кыйраттым дошман сафтарын, 300 дошман һөҗүм иттеләр. Бик күптәре аяк астында кәүдәләрен тупрак иттеләр. Явыз дошман явы исенән атым алып сыктым Акламга. Акламдагы елга ситендә ултырып, тәсбих әйтеп Аллага, изге яуга тагы барам мин. Азатлык һәм шөһрәт табам мин.